Республикада көнбагыш һәм ашлык кукуруза уңышын җыю төгәлләнеп килә. Шикәр чигендерен җыю дәвам итә. Мамадыш игенчеләре кукуруз басуларын бертеккә суктыру белән мәшгуль. Азык-төлек программасы агросәнәгать комплексы җәмгыяте кырларында техника бер генә минутка да тынып тормый. Мамадыш кырларыннан безнең репортаж. Руслан Мальцев азык-төлек программасы агросәнәгать җәмгыятенең тәҗрибәле компаниясе. Игеннәрне урып җыю тәмамланганнан соң 40 карабын кукурузны бертеккә суктыруга кили һәм кабат басуга кукуруз урырга ашыга, сменага 20 бункер ырлык суктырып ала. Да, кукуруза меньше больше. Урожайность удовлетворяет. Биредә кукурузның Ромвель, Родригес, Демагрин сортлары игелә. Алар бөтенесе дә гибрид сортлар. Шәчүлек материал белән Тат Агрохим сервис тәэмин иткән. Азык-төлек программасы комплексы әлеге җәмгыять белән берничә ел хезмәттәшлек итә. Аларның тәкъдиме белән басуларның уңдырышлылыгын күтәрү, үсемлекләрне чүпләннәрдән һәм кырткыч бөҗәкләрдән саклау чараларын башкаралар. Кукурузны быел былтырга караганда азрак чәчелде. Дөресен әйткәндә 1800 дән артык кына булды быел. Шуннан 500 дән артыгы силоска алынды. 334 гектары зернога була инде. Мамадыш кырларында быел игеннәрнең гектарыннан уртача 38 центнер уңыш җыеп алынган. Кукурузның гектарыннан 48 центнер уңышларга исәпләре. Түбән бонитетлы Мамадыш туфрагының бер вакытта да бу кадәр уңыш биргәне булмаган. Бүгін күнде кышны шығарғай азық тұрып, рәмкләрі бейткейді. Бізді бір, біздің әлі қалған егінегіміз азықтарымыз көп. Шуан келі жыл ярым, жылдық әзірленген формамыз бар. Районның урта һәм түбән Шүрәңгер авыллары арасындагы басуда исә гектардан 86 центнердан артык уңыш җыеп алалар. Аның бер өлеше ашык кабул итү предприятиесенә киптерергә азатыла. Бер өлеше исә түбән ушма комплексына базга салына. Тәкәнеш бүлекчәсе басуларында да кукуруз урагы кызытымлар белән бара. Биредә аның шәкәрен тышчалар белән тураталар. Сабак массасы да шулай ук җиргә сиптерелә. Бу карнаж дип атала. Аны тау илендәге базарга тракторлар белән таптаталар һәм өстен полиэтилен пленка белән каплап консервация ясыйлар. Фанис Мөхәммәтов, Татарстан яңалыклары, Мамадыш районы.